Татарстанда Якутия көннәре дәвам итә. Бүтін дөнья татар конгрессы башкарма комитетында Саха-Якутия Республикасы делегациясе белән очрашу узды. Бүтін дөньядагы татарларны берләштерүче иҗтимагый оешма эшчәнлеге белән танышырга Саха-Якутия Республикасының тышкы багланышлар һәм халыклар эше буенча министры урынбасары Владимир Спиридонов, Саха-Якутия Республикасының Татарстан Республикасындагы вәкиле Рамил Закиров, башка вәкилләр һәм Якутиядә яшәүче татарлар килде. Премьер-министр урынбасары, Бүтін дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Шәһрәзи Васил Габдулгаязов исеменнән чын күңелдән сәламлыйбыз. Хош килдегез. Данис Шакиров Бүтін дөнья татар конгрессының эш тәҗрибәсе белән уртаклашты. Кунакларның фикерләре дә Саха Республикасының мәйданы кебек киң, бриллиантлары кебек төгәл әйтелде. 1989 елгы җанисәп алу нәтиҗәләре буенча Якутиядә 17478 татар яшәгән, ә 2010 елда 8000гә калган. Саха Республикасының туган як татар мәдәни үзәге иҗтимагый оешмасы рәисе Игорь Халилов 2021 елда узачак Бүтін Россия халык санын алуга актив әзерлек бара. Без татар дигән сүзнең горур яңгыравын телибез дип билгеләп үтте. Шулай ук Якутиядә федераль сабантуй уздыру мәсьәләсе күтәрелде. Эшмәкәр Флорид Хафизов бюрократия мәсьәләләрен хәл итсәк, Татарстанда химия өлкәсендә бизнес проектны гамәлгә ашырыр идек дип белдерде. Бериштан, соңгы елларда Татарстан белән Якутия арасында сәүдә әйләнеше 4 миллиард сумны тәшкил иткән. Очрашуда катнашкан галим Дамир Исхаков якутлардан үрнәк алырга кирәклеген искәртте. Якутлардан шундый татарлар үрнәк ала алалар. Моның объектив сәбәпләре бар. Якутлар бик еракта яшәгәч, теге салкын урында анда башка халыклар бик күп түгел. Алар үзләре анда компактны яшиләр. Әмма шуның өстенә алар бик игътибар итәләр үзләренең милли культураларына. Анда авыл халкы да күп кенә аларның сакларга җиңелрәк. Шуңа күрә менә якутларның милли традицияларга нигезләнгән хәзерге заман культурасы да бар. Мәсәлән, без аларның беләбез бик югары кинофильмнарның югары дәрәҗәләнгән, спектакльләрдә шулай ук. Алар барысы да миллилеккә корылган. Кай вакытта татарларга шул җитеп бетми. Без теге яңа агымнарга бирелеп, үзебезнең милли тамырларны онытып җибәрәбез кай вакытта. Татар белән якутларның уртаклыклары да бик күп. Ул телдә дә чагыла. Мәсәлән, кубыз сүзе, ягъни ике милләт тә бер кубызга биетә ала. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.